Қадірлі әтейібіз Яхин Фарах 1943 елның күзінде 19 яшында қанлы суғыш қырына китә. Җиңү таңын Берлинда каршылый. Сугыш беткәннән соң 55 ел армия хезмәтендә кала. Күкрәк тулы орден медальләр белән исән-сау туган иленә әйләнеп кайта. Әниебез белән 3 кыз, 1 ул тәрбияләп үстерделәр. Хәзер укылачак шигырьне олы кызы Фәйрүзә Яхина әтиебезнең якты истәлегенә багышлады. Кадерле әтиемә, ерагая бара 45-нең җиңү алып килгән язлары, сирәгәя ветераннар сафы, йөрәкләрдә кала газабы. 75-нең җиңү таңы каршы алсын бүген исәннәр. Мәңгелек ут булып җирдә янсын безнең арабыздан киткәннәр. Фашизмның мәкер тырнагыннан азат булды изге җиребез. Утны суны кичкән горур халкым, синең батырлыгың үлемсез. Сугыш кырларында ирек яулап, кан кыйганнар безнең әтиләр. Арабыздан инде китсәләр дә, алар мәңге безнең хәтердә. 41-нең үзәк өзгеч таңы күпләр өчен гүя атмаган, сабиларның алсу офыкларын дары сөрәмнәре каплаган. 19 яшь тулар тулмас әти, кичергәнсең сугыш афатын. Сугыш дигән каһәр төшкән сүзгә мәңге кимемәде нәфрәтем. Син утырып очкан самолетлар Балтик киңлекләрен иңләгән. Яшьлегеңнең 8000 су язы читтә үткән туган җирләрдән. Җир өстенә тагын язлар килә. Яшел күзен ача берләр. Сине сагына әтием туган илең, синсез ятим безнең күңелләр. Авыр чакларыңда бар кайгыңны сала идең тальян моңына. Җаның елаганда җырлый идең, гел яхшылык булды уеңда. 200-лелекне симәдең син, кичермәдең мәкер ялганны. Ак бөдрәләрең сили иде, йөрәгеңдә тирән яраңны. Чит ят иде сиңа ялагайлык, кылдай нечкә иде күңелең. Безнең өчен маяк булып калды һәрбер эшең, якты гомерең. Бөтен дөнья сиңа кебек иде, синең моңсу зәңгәр күзләргә. Сабырлыгың сине ташламады, кергәндә дә кара күрләргә. Илаһи нур инде йортыбызга, сүнгән чакта язмыш шәмнәрең. Бу әтием синең бәхилләвең, җаның ярып чыккан сәламең.